15 февральда елебез Афган сугышыннан Совет гаскәрләрен чыгаруның 34 еллыгын билгеләп үтте. Шул уңайдан азатлык китерүче солдат һәйкәле янында митинг узды. Искә алу чарасына хакимият, хәрби комиссариат вәкилләре, кайнар нокталарда хезмәт иткән зәйлеләр катнашты. Район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин афганчыларга изге теләкләрен җиткерде. С Заинского района призвались 211 солдат. К сожалению, 7 военнослужащих остались на поле боя. Они с честью и с достоинством выполнили свой воинский долг. 10 елга сузылган Афган сугышында Зәйдән 200-дән артык солдат ватан алдындагы бурычын үти. Кызганычка каршы шуның 9-ы туган якларына әйләнеп кайтмый. Бүгенге көндә Афганстанда хезмәт иткән 150 зәйле яши. Яуда калган сугышчыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Азатлык китерүче һәйкәл янына чәчәкләр салдылар. Бу көнне яшь армиячеләр хәрәкәте сафларына 38 укучы кабул ителде. Алар илнең лаеклы сакчылары булырга ант бирделәр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.